шуннан икмәк пешкән. Нефтчеләр форумына этнәлеләр икмәк пешереп алып килгән. Алар уракны беренче булып тамамлый. Һәм бу уңышта нефтчеләрнең дә өлеше зур. Елның елында авыл хуҗалыгын ташламалы ягулык белән тәэмин итеп торалар. Все мы соскучились по таким форумам. Килгән кунаклар Татарстанны икенче Баку дип атады. Хәер, монда табылган кара алтын алардан 2 тапкыр күбрәк. Нет такого второго региона. Россиядә 100 ел эчендә шул кадәр зур үсеш күрсәткән башка бер генә төбәктә юк. Сәнәгать булсынмы, авыл хуҗалыгымы, социаль өлкәме, сез бөтен эштә алдынгы. Планируем удвоить нашу капитализацию. Тармактагы иң алдынгы эшләнмәләр күргәзмәдә урын алган. Россиянең 18 төбәгеннән 100дән артык компания, 60тан артыгы Татарстанныкылар. Кара алтын җитештерүчеләр сәламәтлек саклау тармагына да зур өлеш кертә. Әйтик, менә бу герметик капсула йогышлы авыруларны хастаханәгә илткәндә кулланыла. Һәм шул рәвешле табибның сәламәтлегенә куркыныч янамый. Срабатывает сигнализация, которая говорит, что произошла разгерметизация. Әлеге бу Татнефть ширкәтенең фәнни техник үзәге эшләнмәсе. Были обеспечены все больницы, скорая медицинская помощь. Һәм бүген әлеге эшләнмә инновацияле технологиялар номинациясына Гран-прига лаек дип табылды. Гомумән коронавирус белән көрәшкә нефтчеләр миллиард сум акча юнәлткән. Битлекләр туга, антисептиклар җитештерү дисеңме, хәзер саклагыч киемнәрнең дә сулый торганнарын эшләп чыгара башлаганнар. Врачлар тирләмәсе өчен без менә бу шундый вентиляцияны устанавливать итәбез. И вот это позволяет получать качественную нефть. Ә монысы Казан Милли фәнни тикшеренү институты галимнәре уйлап тапкан эшләнмә. Ул үзле нефтне дә тирәнтен эшкәртергә мөмкинлек бирә. Ә КФУ инженерлары исә стенд яныннан ерак китмичә генә лабораториягә сәяхәт иттерә. Бу установка бик зур һәм аны беркайда күчереп булмай. Шуңа без аны үзебез белән бу ноутбукта һәм VR күзек белән йөртәбез. Кара алтынны табудагы авырлыклар турында соңрак халыкара конференцияда да сөйләштеләр. Соңгы 14 елда гына бездә үзле нефтне 10 миллион тонна чыгарганнар. 2023 елга бу күрсәткечне 2 тапкырга арттыру бурычы тора, ди президент. Вопросы развития сырьевой базы в настоящее время актуальны не только для российской нефтегазовой промышленности. Эта тема является одним из приоритетных направлений научных исследований для всей мировой нефтегазовой промышленности. Бу юнәлештә бергә эшләгәндә нәтиҗә булачак. Бүген Татарстанның сәнәгать министрлыгы белән Кемерованың Азот җәмгыяте арасында килешү имзаланды. Соглашение о сотрудничестве подписано. Рәмзилә Вафиятуллина, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.